بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Бүген безнең Коръән бәйгесендә катнашты 62-63 малай һәм 42 кыз. Ягъни барлык балалар саны 105 бала катнашты безнең, әлхәмдүлилләh. Һәм инде без бәйгене 7 юнәлештә үткәрдек. 7 юнәлештә үтте ул, айрым кичкенәләр өчен, айрым зурраклар өчен. Һәм дә инде безнең кунакларыбыз да булды. Жюри рәисләре безнең Казаннан килделәр, муфтияттан килделәр. Бөтен дөнья Коръән хафизлар әзерләү оешмасыннан да представительләре бар иде. Һәм дә инде шундый рәвештә безнең Коръән бәйгебез үтте, әлхәмдүлилләh. Bu şaralar Allah rızalığına işimiz. Bizning balalarımız bizning için sadaqatu cariye hem cennetke kırmızı sebepşimiz. Bu okutuşlar, hazretler, kim sizning balalarınız bilen günü tünü işli, sabır ede, düze, emmenekin fırsat bireyken, balalarına dua, balalarına hürmet, balalarına geniş. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعوه يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى بسم الله الرحمن الرحيم أحسن تقويم فجاجا لنخرج به حبا ونباتا عن النبأ العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار Безнең бүген булды Коръән конкурсы. Бүген без бөтен кеше мусульманнар катнашты. Авыр булды кайбер моментлар. Сдавать итә алдым сүрәләрне. Бик каушадым, әмма минем эшчеләргә килеп чыкты. Көндә мин 5 строчка, 5 бит укым. Әйе, мин бүген көнгә әзерләндем һәм мин беренче урын алырга хыялланам. Әлхәмдүлилләh, бу бәйгедә безнең һәр номинация, һәр юнәлештә 3-шәр җиңүче билгеләнде һәм инде һәр катнашучы да безнең бүләк алып кала. Ягъни бүләксез калмады. Бер катнашучы да бүләксез калмады. Һәр катнашучыга бүләкләр тапшырылды. Әлхәмдүлилләh. Бу бәйге үтте 15 яшькә кадәрге балалар арасында. Иң кечкенә катнашкан балага 3 яшь иде. Иң зурларына инде 15 яшь иде. Жюригә килгәндә инде ничек алар шутлыйлар, ничек алар карыйлар, хәрефләрнең дөрес әйтелеше, тәҗвид кагыйдәләрне үтәү, ягъни үтиме, юкмы, хәрефләре дөрес чыгамы, юкмы, шуларга карап инде урыннар билгеләнә. إذا السماء انشقت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. Һәр елны күрәбез, үсешләр бара, әлхәмдүлилләh. Һәм дә елдан-ел балаларның уку тәҗрибәләре, ягъни һәм ятлау күләме арта бара. Нижнекамскида менә бигрәк тә. Шуның өчен рәхмәтне белгертәсе килә монда хәзрәтләргә, чөнки тырышалар, бу эшкә күп көч түгәләр. Һәм дә инде менә бу бәйге нәтиҗәләрен күрсәтә.
الذين